Быйылгы Рамазан айын Абдулвалиевлар гаиләсе яңа йортта, яңа нигездә каршы алды. Яшь булуларына карамастан, ислам дине кануннарына буйсынып яшәүче әлеге гаилә күпләргә үрнәк булырлык. Йортларында һәр вакыт тынычлык хөкем сөргән. Йөзләрендә иман нуры балкыган Рифат һәм Лилия елда ифтар мәҗлесен үткәрә. Ә бу елгы табында безгә дә катнашу бәхете тиде. Рамазан айында икенче ифтар мәҗлесе үткәрәләр. Беренчесе хатын-кызлар өчен булса, бу ел табынга ир-атлар җыелган. Рамазан айын ел буе зарыгып көтсәң дә, санаулы көннәр сизелмичә үтеп китә шул йорт хуҗасы Рифат Абдулвалиев. Шуңа да гел изге гамәлләр генә кылырга ашыгабыз. Бергә тормыш корып яши башлауларына 5 ел һәм елда ифтар мәҗлесе уздыралар икән. Ассаламу алейкум рахматуллах баракатух. Biz bugün kendi bu urazat tutkan illerimizge maaş uzdırdık indi, temli aşılar pişirdik. Kimler buluşkan başa-başasına apalarımızga, enilerimizge Allah'ın rahmeti olsun. Barlık işlegen işlerimizde Allah Teala rizalığı şengene. Barsında izgi Ramazan ayı bilen kıtlayım. Barsına da Allah Teala rizalığını alıp yaşarga nasip olsaydı. Elhamdülillah, bek köp narsa birdi bu. İng birinci köngel tanışlığı birdi İslam. Hem tatuluk gailede ing birinci. Hem barlık problemalarda İslam boyunca rişat sitilgeç. Üzünçe jingil rişat sitileyinde şunda tege. Allah Teala kuşkan zakonlarını Kur'an'dan karab kına ütübüz. Ramazan ayında kişiler öz ihtiyarları bilen açlıkka sabır iteler. Nimetler bilen tulu tabının артында sabır gına iftarını kütüp oturgan yeşlerge karab sıklanmay mümkün tügül. Хуҗабикәләр аш су тирәсендә бетерелгәндә, ир-атлар үзара вәгазьләнеп, дин темасына кагылышлы мәсьәләләр турында фикер алыша. Бу мәҗлескә үзебезнең дусларыбызны, кардәшләребезне исламда булганнар һәм дә исламда булмаучыларын, исламга тартылган яшьләрне һәм дә бөтенесен дә берләштерә торган дин икәнен белсеннәр өчен яшьтә күрсеннәр дип. Чөнки ислам динендә бернинди явызлык юк, татулык, ырылларга хөрмәт, әниятini хөрмәтләү, дусларны, күршеләрне тату яшәргә индитергән дин. Аллаһу акбар. Ислам ул тынычлык, иминлек, татулык дине һәм шул сыйфатларга ия булырга чакыра. Диннәр аша үзләренең начар максатларына, ниятләренә ирешергә теләүчеләр һәр вакыт булган. Ләкин башкаларның гомерен куркыныч астына куйган кеше мөселман була алмый. Бер генә дин дә кешеләргә зыян китерүгә өндәми. Бу мәсьәләгә карата яшьләрнең үз фикере. Ислам, во-первых, это религия, неспосланная для всего человека. Ислам дине безгә Аллаһы Тәгаләдән бирелгән бүләк. Исламда милләтчелек дигән төшенчә юк. Аллаһы Тәгалә каршында без барыбыз да бер тигез. Бары тик диннәребезнең төрле булуы белән аерылабыз. Әлхәмдүлилләх, безнең татар халкыннан әйтәм инде, мәҗлесләрне үткәрергә тырыша. Шушы мәҗлесләр аркасында да динебез тотылып торадыр. Ягъни мәҗлесләрдә Kur'anlar okuyuz, vaazlar söyleyizdir. Meclis o yağmur kurugan bakşağa yağmur gelip gitken kibik buladır. Bugün Ramazan ayının 25-nче көне. Onun соңгы 10 көнендә якты өметләр тагын да арта. Кешеләр күбрәк изге гамәлләр, гыйбадәтләр кылып калырга ашырга. Ә инде бик тиздән мәчетләребездә гаит намаз укылыр. Ә әлегә ураза дәвам итә.